Ошо көндәрдә 16 август көне безнең кадерлебез, атайыбыз, тормыш юлдашым Ишдәүләтов Рөстәм Рәшит улы 30 яшьлек гомер байрамын билдәләй. Тормыш юлдашкаем, кадерлебез, туган көнең менән кайнар котлайбыз. Һин туган көн ысын күңелемдән рәхмәт һүзен юллаем. Һинең изге күңелең, шат йөзең безнең тормышыбызны маяк булып яктыртып тора. Исән һау гына булып, балаларыбыз менән шатлык, куаныстарга төренеп, озын-озак яшәргә язһын Алла бирһә. Гомереңдең иң сагыу, иң матур мәле еткән. Туган көнең менән котлап, мин һине тәбрик итәм. Тормыш юлың алга барһын, көндәрең үтһен имен. Якты булһын бар уйҙарың, һау булһын йәнең, тәнең. Шатлан, һөйөн, һин бәхетле, һинең гомер байрамың. Безнең өсөн иң зур бүләк был дөньяла булганың. Барлык тугандарың исеменән тормыш юлдашың Юлия, улың Марсель, кызың Радмила. Хөрмәтле Рөстәм Рәшит улы, якындарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз. Гаилә бәхете, ныклы сәламәтлек һәм бай якты көндәр теләйбез.